Йылларым, жырларым. Әлеге төшенчәләр Гайны Мөхәммәтовлар гаиләсе өчен бер-берсеннән аерылгысыз. Тормышлары иҗатта үтә. Алар өчен быел юбилейлар елы. Үзешчән сәнгатьтә катнаша башлауларына 55 ел. Ә бердәм гаилә коруларына 30 апрельдә 50 ел тула. Сәхнәдә эш буын, әти-әниләре, балалары, оныклары. Гайни Мөхәммәтовларны иҗаттан тормыш авырлыгы да, яшәеш мәшәкатьләре дә аермаган. Киресенчә, гаиләне ныгыткан гына. Ике балалар да сәнгать юлын сайлаган. 55 ел буена үзешчән сәнгатьтә ихлас күңелдән йөрим. Бергә яшәүебезгә 50 ел була. Гайни Мөхәммәтовларның юбилей даталары елы. Флүр абый белән Рәзина апага 75 яшь тула. Әти-әниләрне котларга Казаннан кызлары иркә дә кайта. Ул танылган скрипкачы, җырчы. Беренче татар инструменталь ансамблен оештыручылар да Гайни Мөхәммәтовлар. Флүр абый җитәкләгән ләззәт берничә буынны иҗат юлына бастыра. Җырга монган гашыйклар арасында гаилә коручылар да аз түгел. Хәзер әтисе өчен уллары ирек дәвам итә. Быел аның сәнгать юлын сайлауына да 30 ел инде. Безнең төп хезмәт инде шул тулай торакларда танцы кичәләре үткәреп, татарча кичәләр үткәреп, балаларны, яшьләрне менә шул татар мөхитенә тарту иде. Аннан соң ул ансамбль бик популяр әйләнеп, ул залларга халык, яшьләр сыймый башлагач, күчтек инде шәһәр күләмендә үткәргә ул кичәләрне. Ул кичәләр менә җидегән чишмә кичәләренең башлангычы булып киттеләр, чөнки без халык иҗат йортында үткәрә башладык ул кичәләрне. Хәзер Флүр абый Талир тәнкә ансамблен җитәкли. Үзәк китапханәдә оештырылган гаилә бәйрәменә Гайни Мөхәммәтовларның дуслары, танышлары килде. Талир тәнкәгә килеп, аларның Талир тәнкәдән ничек бигәннәрен күреп, мин аларның ансамбльләренә шул кадәр матур аптырап, шаккатып, шигырь дә яздым әле. Гайни Мөхәммәтовлар Сандугачлар оясы дигән гаилә ансамблендә оештырган. Аларны Түбән Камада гына түгел, республика күләмендә дә беләләр. Бер генә федераль Сабантуйда алар катнашыннан башка узмый. Иҗат дусларга көч бирә, шуңа да бу бик бәхетле гаилә. Фәнис Мөхәммәтов, Глия Нигъмәтуллина, Булат Әбделманов, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама.